Selam dostlar. Yeniden sizin ekranlarınızda biz Aslançık. Hem Güllasçık. Güllaz apayçık. Selamlı biz sizni. Bir tuzdırıp okuğa kirişkensizdir. Biz de Aslan bilen ezgine okulardan yal etip yeniden sizin bilen yana oyunlar bilen tanıştırığa bulduk. Bugünkü bizim oyun Aslan nerse dip atala. Oyundur химия derslerini aşağıdan. Әйе, шулай дип атала. Ayda biz de sizge şaşı oyunu takdim etemiz. Rahatlanıp bizim bilen koşulup oynarız. Так, монда biz төрле шешәләрдән Ayı. красканы, буяуны инде икенче шешәгә тиешбез. Bik жеңіл şimdi bu. Әйе, можно буяуны өенә инде Yaxşı. тапшырабыз. Мен аңламышам менә мондан, менә шушында күчерәсе. Әйе. Аллилуйя. Бик җиңел уен. Бик җиңел әйдә, кешесе синеке. Так. Biz хәзер 3 шешәдән 2 төс ясыйбыз. Яисә, 2 төс ясыйбыз, берсе буш калырга тиеш, әйме? Әйбәт, бергә бер. Юк, нәрсә нәрсә инде хәзер? Бу нәрсә бу? Это кирәкме бу? Bu кирәкме? Нәйбәт инде бу кирәк. Так, әйдә, бусы. Так. Да, сары. Сары. Менә кирәк иштәме сарыгым да салабызмы? Мин сезгә не буду рассказывать. Безне мы все-таки Әйе, әле без хәзер бер-беребезгә көн күрәбез. ярышабыз. Минеке булды. Уф. Ой. О, безнең дополнительный бер килеп чыкты. Аха, кичкенә генә. Миллиграмм. Гөлдән нәрсә дә җитеп бетмәсә? Әле Аслан химия дәресләре кермидер сиңа? Менә калса син күбрәк гуманитар, күбрәк урыс телен яратасың или математиканы яратасың? Татар телем. Татар телен, җаный. Җаный. Так, бу нәрсә бу? Посетите магазин, безгә кирәк. Не, магазин. Хәзер без награданы. Награда! Ура! Безнең хәзер 50 коин бар. Шулай дип әйтим. Ярышы. Так. Акча. Ух ты! Ух ты. Яңалары появляться Әйе. икән. Жары. Так. Ой. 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 Коясың оранжевый. Бу бушадымы? Булды, так, оранжевый. Безнең если что дополнительно есть. Мне кирәкми ишәле ул пока. Так, подожди. Юк, алай түгел иде. Менә булай иде. Менә шулай төсләрне бер-берсенә мензурка. Кстати, бу миңа калса для мышления бик тә яхшы. Для логического мышления бик яхшы уен. Ух ты! Безгә 20 акча бирделәр. Бер мороженое тияме? 20 тиен. Минем легче. Моны үземә алырга кирәк әле бу уенны. Менә өчен сары. Кешеләр должны совпадать. То есть менә моны яшелне без менә монысына. Саламыйбыз, әйе. Ну, син бит әле бар, возможно. Зачем? Ой, ой. Син сары краска бар. Не билгеле мәктәпләр. Нишләдер соң? Яхшы. Борч кабаланма. Менә. Оп. Ашыксаң тоже бер нәрсә булмый. Ашка пешкән. Ул сиңа ишесме бирделәр? Юк. 20 тиен. Яхшы.
Yaxşı. Bu neydi? Atadan bordovoy mu, bu qizil mi? Qora qizil deseymi nendedir? Qora qizil. Ser bir malinoviy. Есть. Mayli? Bravo. Men что-то şoqqatdan kalktım. Nesiga? Birinchi topqir siz Oy. o'yinni dars etib o'ynaysiz. No bu bir aytayım bit. Benim logikam işli. Senin anda yürüyüp yürüyen topların benim için yazgına neyrak. Uxtay, amna bu narsa. Qozlalırak. O, ben safartımı. Ayda, nersedir alamiz? Ayda. Gideriz. Eğlendir. Eğlene. O, illi tiyen. Durmuş bir o karusel eğlene. Tak. Devam et. Hazır mıyım? Oy, Allah'ım. Ya Rabbi gazim. Opa. Bu indi nişanşı topşırıyor indi senin bilen. Böyle 8-ci bu ay. 8-ci mi 10-cu mu? Mine tağın da yaxşıрақ oynay başladık. Topşırı sayın. Sen anışıktır sıralar bilgisi bilen elege. Sen o okutuşçuların yaratıcı sen neyim aslan? Әле Aslan бит әле безнең бик популяр актер. Ул безнең бик Мәскәү режиссеры, московский кино прокатларда төшә торган фильмда катнашты. Нинди рольне уйнадың әле син? Микулай, бәләкәй Микулай. Кичкенә Микулай булгансың инде. Кара күрәсеңме? Миңа җиңелрәк әлегә, сиңа калтылырак әлегә. Бәлки син булсын уйнарсың, мин тегесен уйнармын, әйдә? Ну ярар. Тихо. Спокойствие. Только спокойствие. Булды? Шуның белән без сезнең белән бергәлектә Аслан белән 10-нчы раундка да килеп җиттек. Бик җиңел эш. Балалар өчен, кичкенә балалар өчен, хәтта ниндидер менә развитие өчен, логический мышление өчен. Миңа бик ошады бу уенны, мин үземә скачать итеп куям әле Аслан. Монда ничә уровень микән белмисеңме? Белмим. Хатлар кара ничә уровень микән. Хәмид әлбәттә интернеттан сатып алып та була, уровеньларны тагын да күбәйтергә буладыр миңа калса. Шушы менә шушы уенны мин шәхсән үзем сезгә тәкъдим итәрим. Әйдә уйна Аслан. Чөнки мин бу уенны уйный алам. Инде. Бу балалар өчен дә, зурлар өчен дә. Теге шундый бер развлекающий. Асланның яңа төс өстәлдә әле монда име? Получается 4 төс хәзер. Шул түгел. Или 5 ме? 6 ме? 1, 2, 3, 4, 5, 6 төс. 7. 7 төс. Яңа төс өстәлдә шулай итеп уровеньлары барган саен төсләр үзгәрә. Аслан үзләренең мензуркаларын тутыра. Без инде сезнең белән бүгенгә саубулашабыз шушы YouTube каналына язылыгыз, бергә булыйк. Үзегезнең лайкларны, комментарийларыгызны калдырсагыз була, бәлки берәр нинди уенны да тәкъдим итәрсез. Нинди уенны без рәхәтләнеп Аслан белән уйнар идек микән? Комментарийга язылыгыз, колокольчикка басыгыз, лайклар куегыз. Шуның белән шул, мин булдым сезнең белән Гөлнар Шәрифҗанова һәм Асланчик. Пока-пока.